Менә бусы Илназым, бусы инде ыныгым Имил, бусы киявем Фәнис. Алар ишәү Свода. Розалия ханым безне 2 бүлмәле яңа фатирда каршы алды. Аны күптән түгел генә кеше улына хәрби хезмәте өчен бирелгән акчаларга сатып алган. 2 елга якын ул Украина җирендә. Булай үзе зарланмый, бернәрсә дә Аллага шөкер. Өченче тапкыр уже отпускага кайтты. Акчаларын вовремя биреп торалар. Розалия ханымның улы махсус хәрби операция ветераны таныклыгын алган. Улына бирелгән хәрби бүләкне дә кадерләп саклый ана кеше. Шундый аның улымның ордены. Без аларга шулай карап, мин аларга карап инде шулай сыкланып, кызыксынып, балам әйтәм, минем исән-сау кайтсын дип инде горурланам шушы балам өчен. 7 яшьлек Эльвина һәм 10 яшьлек Индива әбиләрендә еш кунак. Бергәләп солдат абыйларының фотоларын карарга яраталар. Улы мобилизацияләнгәч, Розалия ханымның аныклары аны шулай атап йөртә башлаган. Наш солдат абый добрый. Мы вас скучаем с тобой. Солдат абый, привет, пошой. Хәбәре килеп тора, әле бигенгә звонит итеп алды. 2 тапкыр әнинестә хәлләрен дип. Ашау яхшы ди. Бөтенләй бер яхшы ди. Зарланырлык түгел ди. Февральдә килешү төзеп солдатлар сафына оныгы да кушыла. Аның белән дә аралашып торабыз ди Розалия Сафина. Әле студент кына булса да, кызының 18 яшьлек улының нык карарына каршы төшмиләр алар. Исән-сау әйләнеп кайтуын телиләр. Укып бетергә кирәк бит әле улым дидек без анарга. Юк, җырага бименә китәргә булдым, китәм. Аның белән дә сөйләшеп торабыз, телеграмнан язышып торабыз. Служить итәбез, җырага биди, кайгыртма, бөтенесе нормаль була. Җиңәбез, җиңеп кайтабыз диделәр. Сеңелкәшенең иренең дә туганнары артыннан иярүен уңай кабул итәләр. Ул да контракт нигезендә хезмәт итә. Китте үзе теләп, менә ди, киттеләр бит ди. Мин дә ди барам ди. Минем дә теләгем бар ди, анда барырга ди. Мин дә хочу аларны защищать-тәргә телим, мин дә ди. Шуларга карап без сакланып, горурланып торабыз. Розалия Сафина 11 еллап Сердәш ансамбле составында чыгыш ясый. Үзе лайыклы ялда. Шулай да кибеттә җыештыручы булып эшләргә дә өлгерә. Кайда булса да, уй теләкләрем һәр вакыт якыннарым турында ди ханым. Исән-сау хезмәт итеп кайтсыннар, үз аяклары белән китеп, үз аяклары белән кайтсыннар. Ярдәмнәре килеп тора. Администрациядән тоже әйтәм бит, 2нче тапкыр утын китереп аудардылар. Аларны кистеләр, жардылар, волонтерлар килеп, чип-чиста иттереп урында калмады, чип-чиста иттереп, кырт иттереп үеп, эшен бетереп китеп бардылар. Зарплатларын алалар. Һәр вакыт во время нинди сәгатьтә, нинди көндә, нинди числода бирелгән, менә шушы числога аларның зарплатлары күчә. Розалия ханым 3 бала әнисе, 5 онык әбисе, өстәлләребез мул, тамагыбыз тук, өстебез бөтен. Илебездә генә тынычлык булсын дип тели якыннарын көтүче ана. Җиңеп әйләнеп кайтыгыз балаларым. Өстәлләребез иркен, ризыкларыбыз мул, шушы мул өстәлләргә сезгә исән-сау әйләнеп кайтырга язсын балаларым. Гөлназ Хәсәншина, Рөстәм Шахапов, Нурлат хәбәрләре.